Укучылар, Хаммурапи һәм аның кануннары темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Текстагы буш урыннарга аста бирелгән сүзләрне куеп языгыз. Җавап. Елгара өлкәнең нәг үзәгендә Тигр белән Ефрат елгалары бер-берсенә якынлашкан урында бер дәүләтнең баш каласы Вавилон шәһәре урнашкан. Аның 6нчы патшасы Хаммурапи безнең эрага кадәр 1792-1750 елларда идарә иткән. Икенче бирем. Дөрес җавапны тап. Дөрес җавап. Кыллар кыл биләүченең хайваннар яки әйберләр кебек милке булып саналган. Өченче бирем. Хаммурапи кануннарының истә калганнарын язарга. Җаваплар. Әгәр кеше үз җирендәге буаны ныгытмаган булса һәм су бәреп чыгып, общинаның чәчүлекләренә зыян килсә, гаепле кеше күршеләренә килгән зыянны капларга тиеш. Әгәр кешенең бурычы булса, аның хатыны, улы яки кызы 3 елны кыллыкта уздыра. 4нче елда аларны азат итәргә кирәк. Әгәр кеше шит кылны үтерсә, ул кыл өчен кыл бирергә тиеш. Әгәр кеше шит кеше үгезен үтерсә, ул үгез өчен үгез бирергә тиеш. Әгәр кемдә кем кылның клеймәсен кисеп атса, аның бармаклары киселергә тиеш. Әгәр кыл ирекле хатын-кызга иләнсә, аларның балалары кыллар түгел, иреклеләр. 4нче бирем. Текстагы тарихи хаталарны табыгыз. Җавап. Вавилонда барлык кешеләр дә канун каршында тигез булган. Хаммурапи кагыйдәләрендәге кеше сүзе ирекле кеше дигәнлегенә аңлаткан. Алардан тыш кыллар да булган бит әле. Кыл ирекле кешене хурласа, аның кылагын кисеп алганнар. Укучылар, Хаммурапи һәм аның кануннары диелгән темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.